Şeytan Müslüman kişisin iki nersəgə düşər itirgən tula. Yəki kişini Allah rizalığı üçün tügel, əriya həm şöhrət üçün izgi əməllər yasoğa, yəki kişi əjirsiz qalsın di bütünnəy izgi əməllər qıldan tutup qalığa. Müslüman kişisi riyağa ələgüdən qorqıp itəğat idini qaldırsın üçün şeytan vəsvəsə qıla. Məsələn, aşıq itib sadaqa birini. Həm bu şeytanın ən büyük hayləsindən bulub dura. Həm Müslüman kişisinə şeytandan saqlanu vəcib bulub dura. Öz niyetində ғәдділ болған мүсілман шайтанның уәсвәсіне иғтибар итмей, һәм риядан қорқып бойсынуны қалдырмай. Шындықта сәләмәт йөрәкле кешенең сирле һәм ашық ғәмәлләре бер тигез. Һәм рияның ширик булудан, һәм аны башкару ярамый икәнлегендә шик юк, ләкин мөэмин ир-атка һәм хатын-кызга Аллаһ аларга буйсынырга мәҗбүр иткән нәрсәләрне калдыру тыела. Мәсәлән, риядан куркып Аллаһка дуа белән мөрәҗәгать итү һәм яхшылыкка өндәп нашарлыктан тыю шикелле нәрсәләрне. Хакыйкатьтә бу кешеләрнең Аллаһ диненә шакыру, яхшылыкка өндәү һәм нашарлыктан тыю теләкләрен юкка чыгара торган шайтанның хәйләсе һәм мөселманга шайтанның бу вәсвәсәсен һәм мәкерлеген калдырып, аларга игътибар бирмәскә кирәк. Һәм киресенчә, әгәр мөселман кешесе үз кардәшенең ваҗиб гамәлләр кылуында кимчелекләрен яки җиңеллек белән харам нәрсәләрне кылуын күрә икән, андый кешегә нәсихәт бирү мәҗбүр булып тора. Һәм бу кешегә аның йөрәгендә ихластан һәм кешеләргә карата гаделлегеннән нәрсә барлыгын Аллаһның белүе җитә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Дөреслектә барша гамәлләр дә ниятка карап бәйләнә. Һәм дөреслектә һәр кемгә үзе ниятләгән нәрсә генә була. Кемнең хиҗрәте, ягъни күчеп китүе Аллаһка һәм аның Расулынә булды икән, аның хиҗрәте Аллаһка һәм аның Расулынә булды. Ә инде кемнең хиҗрәте дөнья ниғмәте, яки никахланырга теләгән хатын-кыз өчен булды икән, аның хиҗрәте бары тик хиҗрәт кылган нәрсә өчен генә булачак.